Исәнмісі сифирда яңалыклар шығарылышы студияда Руслан Харисов. Олға тобақой бір темалар турында. Жылыту приборларын тикшерділер һәм қағидаларны искә төшерділер. Яршолыда жылылық дип исемләнгән операция узды. Яршолыда Җәмигъ мәчете төзелеше дәвам итә. Объектта нинди эшләр башкарылган? Тулырак Лилия Гатина материалында. Жимерек автомобиль 26-нчы комплекстагы бір ишек алдының йәмен бузып тора. Шолы ТВ телеканалы редакциясына шундый дәгъва белән мөрәҗәгать иттеләр. Алар ташландык машина бәхетсезлек очрагына китерергә мөмкин дип куркалар. Автомобиль кичкенә чаллыларны җәлеп итә. Хәер, канунны бузарга яратучы өлкәннәр дә шулай ук транспортны читләтеп узмый. Бу хакта чаллылар безнең төшерү төркеменә сөйләделәр. Бу Россия автомобилінің шушы йорт яны территориясында һәркемнең күз алдында ширергә әзерләнүедер инде. Шаллылар аны яндырып китәргә яисә ул йортсызлар өчен сыйыну урынына әйләнергә мөмкин дип куркалар. Шулай ук алар машина йөртү өчен урыннарның берсен биләүгә дә ачуланалар. Көндез дә төнлә дә 26-16 йорты янында шул ук автомобиль тора. Биредә яшәүчеләрнең сүзләренчә, инде елдан артык вакыт узган, ә вазгыять үзгәрми. Шул вакыт эчендә караклар андагы барлык кыйммәтле әйберләрне алырга, ә вандаллар пыяла һәм бамперны ватарга өлгергән. Машинаны йортсызлар да ярата. Уеннар өчен исә ул балаларны да җәлеп итә. Күңел ачу һәр вакытта да куркынычсыз булмый дип борчыла чаллылар. Даже дети уже, по-моему, разочек хотели ее и поджечь. А здесь же стоят рядом, если вечером посмотреть, много хороших машин. Поэтому, если случится пожар, то пострадают и другие, мне кажется. Башкарма комитетта әлеге мәсьәләне хәл итәргә вәгъдә бирделәр. Белгечләр машина кую кагыйдәләре бузылганмы, юкмы икәнен билгеләргә автомобиль торган урынга чыгачак. Алар милекчене билгеләү буенча эш алып барачак. Белгечләр шәһәрдәшләрдән кайгылы нәтиҗәләрне көтмичә, мондый хуҗасыз автомобильләрне ачыклаганда район администрация хезмәткәрләренә турыдан-туры мөрәҗәгать итүләрен сорый. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршолыда жылылык дигән исем астында операция узды. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бакчачылык ширкәтләрендә жылыту приборларын тикшерде. Булар барысы да елның салкын вакытында янгыннар сонын киметүгә юнәлтелгән. Моннан тыш бакча йортларында ел әйләнәсе яшәүчеләргә куркынычсызлык чаралары турында искә төшерделәр. Инспекторлар белән бергә гидростроитель бер бакча ширкәтенә безнең төшерү төркеме барды. Проверяем, кто круглый год живет, каким методом отопления дома происходит. Әхмәтовлар гаиләсенең йорты электр казаны ярдәмендә җылытыла. Башка вариантны алар хәтта карамаганда. Марсель Әхмәтов сүзләренә караганда, аның өчен иң мөһиме җылылык кына түгел, хәвеф-хәтәрсез дә булсын. Решили установить электрический котел, потому что, по моему мнению, это безопасно. Ирина Никитская шулай ук йортны җылыту сыйфатында электрны сайлый. Аның сүзләренчә, аны килгән счетлардан тыш башка барысы да канәгатьләндерә. Шуңа күрә, әгәр дә гидростроитель бер ширкәте газлаштырылса, электр казаныннан баш тартырга әзер. Зимой я плачу 8 тысяч за отопление. Это считаю дорого очень. Потому что я, во-первых, одна живу тут. Для меня это дорого. А газ, он дешевле намного. Я поставлю сразу котел газовый. И буду на газу пользоваться. Розалия Ушакова киресенчә, йортны утын белән җылытуны өстен күрә. Аның сүзләренчә, электр өчен артык зур счетлар килә. Шуңа күрә ул мичтән баш тартырга әзер түгел. У нас была до этого печка, отапливалась дровами, сейчас мы сломали, делаем по новой, все по правилам, и тоже так же будет отапливаться дровами. Ләкин шул ук вакытта йортны утын белән җылыту иң экономияле һәм экологик ысулларның берсе генә түгел, ә куркыныч та. Бу хакта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре искә төшерде. Наиболее пожароопасным методом отопления считается печное оборудование, в которых используются дрова, люди не соблюдают отступки, систему дымоудаления неправильно, монтаж выполняют. Сегодняшний рейд показал, что люди уже отказываются от таких методов, все больше устанавливают электрические котлы. Барлыгы гидростроитель бер бакчачылык ширкәтендә ел әйләнәсендә 300-гә якын гаилә яши. Бәхетсезлек очракларын булдырмауга юнәлдерелгән рейдлар дәвам итәчәк. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайнутдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Зур эшләр өчен 3 миллион сум. Шәһәр мэре Наил Мәгдиев инициативасы буенча иң яхшы белем бирү оешмаларына грант бирелде. Шуның 1 миллион сумы Яршалының 30-нчы мәктәбенә бирелгән. Биредә уку тәрбия процессында югары нәтиҗәләргә зур бәя бирелгән. Миллион сум нәрсәгә сарыф ителер? Турак безнең материалда.
Даниил Кузьмин 11 Б сыйныф укучысы, күп тапкырлар география, химия, эште модельләштерү буенча олимпиада җиңүчесе һәм призеры. Фәнни-гамәли конференцияләрдә, тикшерү эшләрендә катнаша һәм һәрвакыт җиңү белән кайта. Это только зубрежка. Учеба, практика. Это бессонные ночи для подготовки. Также немаловажную роль играет школа. У нас школа очень многомиллионное оборудование. Можно готовиться к практическим турам олимпиад, так как я делал на химии. Сәләтле укучыларга аларның остазлары, педагоглар да ярдәм кулы суза. С каждым годом учащиеся все больше и больше выбирают темы для проектных исследовательских работ и принимают участие в различных конференциях от международного уровня до муниципального уровня. Мы были победителями всероссийского конкурса «Большая перемена», фестиваля конкурса «Карт», победители Вернадского, «Шаги в будущее» и так далее. Мондай уңышларга ирешер өчен укучыларның әтиәниләре белән, мәктәп администрациясе белән тыгыз элемтәдә эшләү кирәк. Һәм инде укучының олимпиадада катнашырга үзенең зур теләге булу. Менә шундый укучыны дөрес итеп сайлап алсаң һәм системалы эш алып барсаң, укучылар белән әлбәттә җиңүгә ирешеп була. 30-нчы мәктәп методик эшләр башкарудагы казанышлары белән билгеле. Монда педагоглар да, укучылар да бергәләп эшлиләр. Нәтиҗә – миллион сумлык грант алар кулында. Мәктәп директоры Алена Кәримова сүзләренә караганда, акчалар премия фондына җибәреләчәк. Эти деньги предназначались для премирования педагогов школы. Поэтому в равной степени каждый педагог школы получил одинаковую сумму. Потому что мы приняли такое решение, что неважно, какой учитель, начальные классы это, учитель подготовил, который олимпиадника, все имеют одинаковое. Все одинаково вложились в эту победу, одинаково, каждый по своему направлению. Яршалының 30-нчы мәктәбеннән тыш шәһәрнең 3 белем бирү учреждениесенә грант сертификатлары тапшырылды. 77-нче гимназия шулай ук 1 миллион сумга ия булды. 104-нче балалар бакчасы һәм 15-нче балалар иҗат йорты 500 мең сум акча алды. Бу зур суммалар барысы да файдалы эшләргә юнәлтеләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яршалыда Татарстандагы иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Җәмик проекты гомуми мәйданы 6000 квадрат метрдан артык булган комплексны үз иченә ала. Бүгенге көндә нинди эшләр башкарылган? Тулырак Лилия Гатина материалында. Җәмик мәчете меценатлар акчасына төзелә. 2022 елның 3-нче кварталы өчен финанс хисабыннан чыгып, счетка барлыгы 45 миллион сум акча кергән. Бу акчаларның барысы өчен дә гүмбәз төзүгә китәчәк. Манараларны да тамамларга кирәк. Моның өчен 600 куб бетон кирәк. Бүгенге көндә мәчеттә тимер бетонны монтажлау тәмамланган, кирпеч салынган. Объектта шулай ук кран да эшли. Аның бурычы объектның иң югары нокталарындагы эшләрне башкару. Бу октябрь аенда ике гүмбәзне монтировать итеп куярга шундый планнарыбыз. Аның, конечно, теге тышкы ягы облицовкасы булмый әле быел. Чөнки уже хәзер температура, һаваның температурасы кимде. Ул эшләрне без язган эшләрбез, но куполларны монтировать итеп куеп, чтобы кар, су эшмәсен өчен бу шундый яхшы эш булыр инде. 2023 елның җәенә төзелеш буенча төп эшләр тәмамланыр дип планлаштырыла. Зур маналарның сафка басуын гына көтәргә кала. Безнең 4 манара, булар биекләр, бәләкәйләренең 57 метр аена хәтле, инде зурлары 80 метр аена хәтле. Поэтому ул эш бик тиз бара торган булмый, чөнки эш фронты дигәндә анда бик ограниченный, шуның өчен әкрен генә киләсе елга ул эшләрне бетерсәк бик яхшы булыр иде. Җәмик мәчете төзелешеннән тыш мәчет янындагы майдан төзекләндереләчәк, ял итү һәм йөрү өчен урыннар җиһазландырылачак. Гыйбадәтханәнең үзендә экскурсияләр үткәрергә планлаштыралар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Нурсан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 12 по 16 октября. ТЦ на Пушкинской, проспект Сюмбике, 51. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос». Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского».
Bu Min ismli өр-яңа kontsert programmasi bilan estradaning ujirchisi Ilnat Farfolin Shollada 23 oktyabr Sara Sadiqova ismidagi konsertlar zali. Biletlar bileton.ru saytida. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.